Күгәрсен районының Морак авылында туып үсеп, бүгінгі күндә ошо авылда гомер итүче бөйек Ватан һугышы ветераны Нәбиулла Хайбулла улы Хакимов үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алды. Был мәртәбәле көндө ветеранды котларга килүчеләр күп булды. Тәүгеләрдән булып Нәбиулла Алатайды Күгәрсен районы хакимияте башлыгы Гайса Янбаев тәбрикләне. Рәсәй президенты республикабызның башлыгы ибәргән хаттарды тапшырдылар ветеранга. Район ветерандар советы рәисе, урындагы халыкты социаль хезмәтләндерү Муразым үҙәге етәкчеһе һәм башка кунактар ветеранга һаулык теләнеләр. Тарихи белешмәләр буенча 1921 ел тарихка миллиондарса гомерде өзгән аслык елы буларак ингән. Ветерандың бала сагы тапушы авыр елларга туры киләлә инде. 7 яшендә генә хезмәт юлын башлаган малай бар көсөн һәм гомер юлын колхоз эшенә багышлай. Яшьләй һугыш дәһшәтен татыган солдат төрле көчле алыштарда катнаша. Улар арасында иң истә калганы Курск дугаһы, Харьков юнәлешендәге хәл иткес алыштар ветеран. Байрам менән, 7 яшегез менән исән-һау, һау булыгыз. Исән-һау йөрегез, исән-һау яшәгез. Рәхмәт, һау булыгыз.